Әйдәлі панды. Нәрсә эшли аласың икән? Алар шулай карап торачакмы, я миңа киткәннәрен көтеп торыргамы? Сук әйдә. Ярар. Тик мин әле ашаган идем. Әле һаман эшкәртелә. Шуңа күрә минем кунг-фу алаяк яхшы булмаска мөмкин. Сук кына син. Ярар. Килмендә. Сизмичә дә калырсың, илеңгә тотып салырмын. Син минем дусларга бәйләнсеңме? Күрсәтәм ха күрмәгәнеңне. Бер сикереп 5 тибәрмен. Ха, көтүкмә тор. Әйдә, килгәнемне сизәргә дә өлгермәячәксең. Аю кебек сугышканнарын күргәнең юктыр әле. Син Софи шикеткәнне күргәнең бардыр. Я маймылны. Я сине йылан кебек әйләндереп салыргамы? Сугасыңмы, юкмы? Ярар. Тагын бер сугып кара әле. Ныграк итеп. Я ничә?